Башкортостан кануниятенә ярашлы айрым көндәрдә республикала алкоголь эсемлектәр һату тыела. Атап әйткәндә, июнь башынан гөрләгән һабантуйдар быел да аяк байрам форматында үтте. Закондар ни тиклем түбән үтәлә? Хокук бозучылар юкмы? Бүген ошо хакта һөйләшербез. Һаумагыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыздың кунагы республиканың сауда һәм хезмәттәр күрсәтү министры урынбасары Илһам Бикбулатов. Һаумагыз. Һаумагыз. Илһам Закирович, шулайтып, республикала күпселек райондарында һабантуйдар үтте. Ниндидер айрым һөҗүмләр турында һөйләй алабызмы? Айрым һөҗүмләр турында һөйләй алабыз. Без белүебезчә 2019 елдан алып битендә безнең республикала аяк һабантуйдар үткәрә башланык. Беренче елда 19 елда инде аяк һабантуйдарга килгәндә анда безнең 2 дигән закон буда усрагы булгайны 20 елда инде һабантуйдар битендә пандемия булгач инде тыелып торды. Ә менә быелгы елда һабантуйдар инде бөтен районнарда да үткәрелде битендә. Төп көндәре булып 5-нче һәм 12-нче июнь көндә Айлы ял көндәрендә үттеләр битендә. Безнең министрлык инде бу көндәрдә үзебезнең эшебезне үтәнек дип әйтәйек, тикшерүләр апардык. Быелгы елга килгәндә инде 35 bunday закон бозу усрагы теркәлде. Ә бу нимәгә бәйле закон бозу усрактары? Бу закон бозу усрактары быелгы елга килгәндә күбрәк дип әйткәндә әйтергә кирәк, быел без сыгып районнарда гына тикшерү апарманык. Быел үзебезнең эштә утырып дигән һәм ЕГАИС дигән программа бар битендә. Бу ЕГАИС дигән программа без шул ЕГАИС программаны күзәтеп, шуннан тикшерү апардык. Ә бу программа инде безгә күрһәтә, кайһы районда күпме сәгать нисәлә ниндәй спиртлы эсемлек хатылган дигән программаны күрһәтә торган программа инде. Бу программа аша без көн һайын шул тикшерүдә апардык. Менә шул программа инде 35 закон бозу усрагы теркәлде. Төрле районнарда күбрәк ниткән кинди районда күбрәк дигән һорауга инде аны әйтергә кирәк, ул һәр бер районда 1-2 шундай закон бозу усрагы теркәлде. Менә 4-5 закон бозу усраклары улар инде Кушнаренко, Миякә районнарында, шундай районнарда инде күбрәк. Ә бу хату алкоголь эсемлекләрдә хату ул һабантуй майданында теркәлдеме, әллә айрым эшкуарларда, зур селтәрләрдәме? Бу закон бозу усрагы дип әйтергә кирәк, безнең предпринимательләрдән, шәхси эшкуарлардан, шуның юридик шәхесләрдән бозулары инде ул кайбердә менә безнең былтыргы элекке елгы ниләрдән караганда инде ул белмәгәнлектән дә килер дип әйтергә кирәк. Ни өчен дигәндә, моны кешеләр уйлай бит инде бер районда именно шул һабантуй яланда гына хатырга ярамай дип уйлаган кешеләр күп бит инде. Ә бу инде шул закон нигенә караганда безнең хакимият, безнең башлыктың указы менән бит инде бу көндәр нитә тулыгынса бу көндә дә хату тыела. Тулыгынса нитә бөтә райондың территориясында бу хатулар булырга тиеш түгел инде. Шул белмәгәнлектән килеп сыккан хату нөктәләрендә димәк күзәтелде. Хату нөктәләрендә. Зур сауда үзәкләрендә бундай хокук бозулар теркәлдеме? Райондардагы сауда үзәкләрендә дә барлар. Нигә бу бит инде шул точка розничной продажи дип әйтәйек. Шул магазиннарда хатырга ярамай бит. Ә бу нигә туклану урыннарында бу закон итмәй. Таралмай. Һабантуй көндәреннән тыш республикала шулай ук сыгарылыш кисәһе булган көндәрдә, һуңгы кыңгырау булган көндәрдә лә спиртлы эсемлектәр хату тыела. Менә бу көндәрдә һуңгы кыңгырау көнендә хокук бозулар теркәлдеме? Һуңгы кыңгырау бу безнең Башкортстан Республикасының законында шул көндәр теркәлгән бит инде. Яшьтәр көне менә 27 июньдә була бит инде. Шуның һуңгы кыңгырау көндәре үтте бит инде. Шул һуңгы кыңгырау көндә лә без булдай тикшерү эшләренә алып бардык. Ул көндә лә закон бозучылар булдылар. Менә бу закон бозучыларга уларга нинди җаваплылык каралган? Гомумән әйткәндә инде бу спиртлы эсемлектәр сферасында дип әйтәйек инде. Аны дөрес тә шулай булырга тиеш тә дип уйлыйм. Закон бик нык каты. Менә ошо көндә тыелган, хату тыелган көндә генә хаткан өчен
шул эшкуарларга инде 100 меңдән 300 меңгә хәтлем штраф каралган. Әгәр дә кабат теркәлһә бундай сорактар, яуаплылык катыракмы? Шул 100 меңдән 300 мең арасында инде беренче тапкыр 100 мең булса, икенче тапкыр 150 мең булырга мөмкин. Күтәрелә бара инде. Республикада шулай ук суррогат спиртлы эсемлектәр һатуы менән дә каршы көрәш бара. Бына ел башыннан күпме осрак теркәлде? Әйтеп китәргә кирәк, быелгы елда безнең төп эшләрнең бере дип әйтергә кирәк. Безнең министрлыктың быелга килгәндә инде без 249 шундай тикшерү алып бардык, проверкалар була инде. Былтыргы елга менән сагыштырганда былтыр әдрәк тикшерү апардык. Ни өчен дигәндә, пандемия булгач бит инде безгә андай тикшерүләрне апарырга Россия Федерация хөкүмәте бит инде әдрәк туктатып торды. Шуңа инде быел безнең проверкалар ханы күбәйде. Быелгы шул 249 проверканың инде без 239 тикшерүе инде биткән. Закон бада очрактары теркәлгән инде. Бага без уже 4 миллионга якын штраф алганбыз. Эшкуар я сауда нөктәһенең тап суррогат исемлекте һатуын нисек белергә? Безнең республика территориясында әлеге көндә 1000 лицензият дип әйтәйек. Безнең министрлык инде шул лицензияларда бирә. Аракы и крепкий алкоголь дип әйтәйек. Шул аракы хаткан көчле спиртлы эсемлектәр хаткан дигеләргә, шәхестәргә безнең министрлык лицензиялар бирә. Шул лицензиялар безнең әлеге көндә 1500 нигә бирелгән, юридик шәхескә бирелгән, 5555 нөктәле хату итәләр. Был нөктәле лицензияттар суррогат хата дип әйтеп булмай, ничек дигәндә улар безнең күз алдында, аларның заводтан һәм аларның магазинына килеп биткән һәрбер шешә безнең шул бая әйткән егоист система аша күзәтелә. Шуңа инде әгәр шул магазиннарда лицензионный магазиннардан алһаң исемлекләрне, онда инде суррогат түгел дип әйтергә була. Шулай да бына һеҙгә теге яки был нөктәлә суррогат һатыла дигән хәбәр килһә, һеҙҙең артабанғы алгоритм ниндәй? Безнең артабанғы алгоритм инде эске эшләр министрлыгы менән бер рәттән эшләйбез. Әгәр дә моны һату нөктәләрендә булһа, ул безнең карамакта. Әгәр дә инде моны өйдән, гаражлардан, ниткән һаткан складлардан һаткан шундай информация килһә, без министрство эске эшләр министрлыгы менән бер рәттән итәбез. Бер рәттә эшләйбез. Бына һара һату нөктәләренә килгән сакта, еш кына бына хәзер республиканың кануниятенә ярашлы авылдарда аяк биләмә дип игълан ителә һәм онда спиртлы эсемлектәр һатуы тыела. Әмма авылда һату итүче эшкуарлар барыбер дә һара һата. Бына бу нимәгә бәйле? Һара һатуга ул лицензия бирелмәй димәк. Һара һатуга лицензия бирелмәй. Шуңа без бөтенләй авылда туктатырга безнең андай полномочия дип әйтәйек. Вәкаләтләр юк. Әгәр предпринимательләр инде хатаем дисә, уларның үзләренең требования дип әйтә, шул требования тап килһәләр, улар инде һараны хата алалар. Но ул аяк авылга килгәндә, аяк авылда мин дә катнаштым. Жюрида анда ысынлап та бар авылда да кайбер авылдар аяк авыл дип үзләре игълан иткәндән, үзләренең магазиннарында шул һара яки даже лицензионный точкаларлар, нөктәләрләр бар инде. Бу инде үзләренең авыл кешеләренең үзләренең советлары менән шулай дип русча әйткәндә убеждай дип кенә предпринимательдә туктатмалар, булай дип туктатырга ярамый, андай вакалат юк. Бuna суррогат һатыусларҙы асыҡлау буйынса рейдтар үткәрелә тора дигән. Һеҙҙең башҡа ведомстволар менән ҡатнашаһығыҙ. Киләсәктә бындай рейдтар тағы ла үткәреләме? Йәй көнө мәҫәлән айырыуса. Беҙҙең андай рейдтар туҡтатылғаны ла юҡ. Беҙҙең әйтеүсә беҙҙең эш шунда тора. Шундай беҙҙең отдел бар. Анда 25 кеше эшләй. Ундай рейдтарҙы беҙ гел үткәреп торабыҙ. Йәй көнө лә үткәрәсәкбеҙ. Шуған тағын әйтергә кәрәк, безнең үҙебеҙҙең испытательный центр дигән үҙебеҙҙең подведомственный учреждениебеҙ бар. Анда лаборатория бар. Был шул суррогатларҙы беҙ
тикшереп, экспертиза үткәреп, заключениелар эшләп, шуннан инде эчке эшләр министрлыгы эш кузгатып шайтып хәл итәбез. Һеҙҙең ҡарамаҡта бына сауда нөктәләренең эшмәкәрлеге, һатыу нөктәләренең ғөмүмән эшмәкәрлеге бөгөн айырыуса хәүефһеҙлеккә ҙур иғтибар бирелә. Был йәһәттән инде вакцина эшләтеү һәм халыҡның сәләмәтлеген һаҡлау. Бына был йәһәттән әлеге ваҡытта сауда нөктәләре хеҙмәткәрҙәренә ниндәй талаптар бар? Беҙ шул пандемия башынан уҡ анда беҙҙең республиканың башлығы указы менән инде бер нисә министерство ошо ниләрҙе масочный режим тип әйтәйек, ошо режимды ҡарарға вәкәләт бирҙеләр. Шул нидә беҙҙең министрлыҡта бар. Беҙ инде быйылғы нигә килгәндә тикшереүҙәр көн һайын алып барабыҙ. Беҙҙең көн һайын Уфала һәм башҡа муниципаль берәмектәрҙә проверкаларҙы апарабыҙ. Көн һайын беҙҙең 3-4 административ материал ҡуҙғалтып тора. Әлеге көнгә килгәндә инде беҙҙең 300-гә яҡын уже материал булған, оформлять иттек дип әйтәйем. 3 миллионға яҡын штраф һалынған. Был битлек тәртибен булыуға ҡаратайым. Битлек, беренсе мәлдә бит ул указға үҙгәрештәр үҙгәртеп торҙо. Беренсе мәлдә инде перчаткалар кейеп, шундай журналларҙы ҡарап, термометрия, шул ҡарауҙарҙы ҡарап тикшереп йөрөйбөҙ. Сауда хеҙмәткәрҙәре улар вакцина эшләтәме? Вакцина эшләтергә кәрәктер дип уйлайым. Үҙебеҙҙең менән министрлыҡта оперативкалар шул һорауҙы тоже күтәрҙек. Эшләтһәләр, эшләтергә кәрәктер дип уйлайым. Ни өсөн дигәндә, вакцинаһыҙ инде был пандемияны, мин үҙемсә инде, мин медик түгел, шулай итеп уйлайым, пандемияны еңеп булмаҫтыр дип. Шуңа инде беҙ үҙебеҙҙең коллегалар менән бергә үҙебеҙ дә эшләтәбеҙ, сауда нөктәләренән дә шул һорайбыҙ инде. Тамашасыларға әйтер теләктәрегеҙ бармы? Тамашасыларға иҫән-һау булайыҡ дип әйтәйем, инде айыҡ булайыҡ. Шулай айыҡ булһаҡ, иҫән-һау булһаҡ инде бәхетле һәм шат булырбыҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла Башҡортостан сауда һәм хеҙмәттәр министры урынбаҫары Илһам Бикбулатов булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.